Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Ил язмышы ир кулында. Районыбызның батыр егетләре солдат хезмәтен үтәргә юл алды. 30 октябрь сәяси репрессия корбаннарын искә алу көне. Хатирәләр кабат яңартыла. Россия кораллы көчләрендә районыбыздан бүгенге көндә 112 егет хезмәт итә. Алар төрле хәрби частьләрдә илебезне саклый. 24 октябрьдә Саба һәм Теләче районнарыннан булган 15 егет юлга кузгалды. Егетләр һәм аларның әти-әниләре белән безнең иҗат төркемендә аралашты. Иртәнге сәгать 6:30 күк йөзеннән төнге караңгылык әле китеп бетмәгән. Район үзәгендә урнашкан хәрби комиссариат бинасы каршында исә бер төркем халык, әмма артык ыгы-зыгы, шау-шу юк. Балаларын армиягә озатырга килгән әти-әниләрнең, якын туганнарның күңеле уйга баткан. Бүген газизләре туган йортларыннан читкә чыгып китәчәк. Хезмәт итү вакыты бер ел гына булса да, улларының язмышы борчый аларны. Хәрби комиссариат эшендә егетләрне барлыйлар. Рәзиф улы Кибәш авылы егетем быел гына әле Казан аграр университетын тәмамлап диплом алган. Казанда эшкә урнашкан, бүген ул армия сафларына китә. Армияга китү теләге һаман сүрелмәде инде. Авылдан киткәндә бары авырый. Шул. Барып кайту теләге белән һаман. Менә үзеңне нинди хезмәттә күрәсең? Морской флотка дип күптән теләдем. Менә шунда җибәрәләр алар исә. Шунда барып кайтырга ди. Әти-әниләреңә нинди теләкләрең бар? Сәйтелем инде. Саулык, сәламәтлек, түземлек. Бер елдан Алла сәйләп кайтарбыз. Шул. Сен сау булсыннар. Дусларым арасында армияга барып кайткан иптәшләрем бик күп. Практически барсы да инде. Өчесенең бары икесе барган була инде. Шул барганнары барыбер әйбәт инде ди. Эшкә кергәндә дә үзең өчен әйбәт. Бу җирдә уже дөньяны күргән кеше булып чыкмасаң инде. Фаил күрше Теләче районыннан, Теләченең үзеннән, башкалабызның медицина университетында 4-нче курсында белем алган. Быелга укуын калдырып торырга туры килә. Беренчедән әти-әнигә рәхмәт әйтәсем килә инде. Үстергән өчен, тәрбия биргән өчен һәм армияга үземнең теләгем булу өчен армия сафларында хезмәт итәргә үземнең теләгем белән китәм. Ир-егет, минемчә, минем фикеремчә, хезмәт итәргә тиеш. Это обязанность каждого гражданина. Дуслар, менә бүген китә торган көндә минем янымда 3 яхшы дус китәбез бер көндә. Шулай итеп, бергә эләгеп, бергә хезмәт итеп, бергә онытмыйча үзебезне мәңгегә иң яхшы дуслар белән калып, чәчкә эләгеп, яңа дусларны эзләп табып, шулар белән бик яхшы мөнәсәбәтләрдә хезмәт итәргә ябсын. Фаил әти-әнисенең төпчек улы, моңа кадәр үз канатлары астында гына яшәгән балаларын озак вакытка читкә җибәрү аларга да җиңел түгел. Шулай да аның үз бурычын намус белән үтәп кайтуын телиләр. Без Теләчедән Шамардановлар булабыз. Бүген улыбызны, төпчек улыбызны армиягә озатабыз. Аңа исән сау әйләнеп кайтырга телибез. Елларга тынычлык, иминлек бирсен инде Ходай. Без сагынып көтеп торабыз инде аларны. Көннәрен санап. Бу көнне Теләче һәм Саба районнарыннан 15 егет туган җирләрен калдырып илен сакларга китте. Аларга район җитәкчелеге дә хәерле юл теләде. Әйбәт кенә хезмәт итәбез беренчедә. Үзегезне саклагыз. Армия шундый нәрсә инде, саклануны сакланың дигән Алла Тәгалә. Командирларның приказларын вакытында үтәп, үзегезне тотышыгыз, тәртипләрегез әйбәт булса, сезгә теге хезмәтегездә авырлык килмәстер. Хәрби частьләрдән Саба һәм Теләче егетләре турында яхшы хәзерлекле булулары турында сөенечле хәбәрләр килеп тора ди хәрби комиссариат җитәкчесе Фәнис Закиров. Шул ук вакытта хәрби частьләрдә хәзер шартлар да уңай якка үзгәреп тора дип белдерде ул. 1 октябрьдән менә быел инде көзге чаклар кампаниясе башланып китте. Безнең бүген Саба районына нарядыбыз 39 егетебезне без армия сакланырга тиеш. 20 октябрь көндә без инде менә 2 егетебезне Аллага шөкер Мәскәү астына воительләр частьтан җибәрдек. Бүген инде менә безнең 24 октябрь көнне без үзебезнең Мәскәү астындагы подшефный частьебызга бүген 15 егетебезне сакланырга табыз.
Бүгінгі күнде енді біздің армия сақларында Саба районынан 112 егетіміз қызмет етті. Біздің әлі алдағы күндерде ноябрьда біздің тағын үш отправка бар әлі. Декабрьда үш отправка қалды. Бүгінгі шушы 39 егеті біздің арасынан 30 Саба район егетлері біздің Паршев шеслерде қызмет етшегенде. Бүгінгі күнде командирлардан келген хабарлар бойынша егетлері бізден әйбәт кенә моторында қызмет етәләр. Көп командирларга тегенләр рәхмәт белдерәм. Менә шундый балалар тәрбияләгән өчен егетләргә шуңа әйтәсе инде армия сафларында моторына итеп, авыр мишкана хезмәт итеп, илләренә исән саулык кайтарга саналарга. Безнең бүгенге вооруженные силы армия сафлары бик нык үзгәрешләр булып кертелде бит инде. Яңа вооружение, яңа техника кайтып тора инде. Ахшам мәсьәләсе булганда килгәндә бик әйбәт инде. Бүгенге көндә бит безнең солдатларыбыз салоннарда тормыйлар инде. 3-4 төрле меню бар инде, кайсы кирәк шуны сөйләп алалар инде. Шуңа күрә бүгенге көндә армия сафларында хезмәт итү инде югарылык дип беләм. Бүгенге көндә инде хәзер безгә телефоннар бирелми. Безнең ачылды проект «Позвони маме». Һәрбер салтык итүчегә сим-карта бирелә һәм әтиен теләге булса, һәрбер әтиенсә тагын бер сим-карта бирәбез. Бүгенге көндә ул МТС, Билайн, Мегафон. Егетләрнең китәр минутлары җитте. Әтияниләр, туганнары улларын кысып-кысып кочаклый. Күзләрдә яшь. Алда бер ел гаиләдән аерылып тору, чит җирләрдә яшәү көтә. Һәр ике яктан да хәзер зур сабырлык сорала. Исән-сау әйләнеп кайтырга язсын аларга. Бу көздә Саба районының 39 егете ватанны саклаучылар сафын тулыландырачак. Ирак юлга чыгу алдыннан гадәткә кергән призывниклар көне быел Сабаның спорт, мәдәният үзәгендә булды. Тик быелгысы башка еллардан шактый нык аерыла. Ватанга хезмәт итү һәр ир кешенең бурычы. Бу намус эше генә түгел, зур җаваплылык та. Бу көнне районның төрле авылларыннан 20дән артык яшь егет Саба спорт комплексына җыелды. Бәйрәмнең тантаналы өлешеннән соң егетләр арасындагы ярышлар башланып китте. Биредә армия хезмәтендә кирәк булачак иң мөһим күнекмәләргә басым ясалды. Саба гимназиясының тормыш иминлеге нигезләре фәнен укытучы Илнур Хайриев 1980 еллар уртасында Германиядә хәрби хезмәттә була. Запастагы лейтенант булуы белән горурлана һәм ир егетләр өчен хәрби хезмәттә булу бик кирәк дип саный. Ул үзе Калашников автоматын сүтеп җыю ярышларына судьялык итте. Егетләр өчен борчылды да, аларга тәнкыйть сүзләрендә әйтте. Ни дисәң дә, автоматны сүтеп җыя белмәгән егеткә солдат булу бик кыенга туры киләчәк. Ил алдындагы гражданлык бурычын үтәү егетләрдән җаваплылык та, әзерлек тә сорый. Хәрби хезмәткә әзерләү хәзерге вакытта да, элекке вакытта да ул безнең төп максатыбыз булып тора. Хәрби хезмәткә әзерләү ул аның әһәмияте һаман саен арта бара. Без моңа зур игътибар бирәбез. Мин әйтәсем килә, элекке вакытка караганда да хәзер хәрби хезмәткә әзерләү буенча зур чаралар үткәрелә. Бу чараларда без инде актив катнашып киләбез. Һәм минем әйтәсем килә, хәзерге вакытта егетләр бигрәк тә теләп армия хезмәтенә баралар. Чөнки армиядә хезмәт итү һәрбер егет кешенең ул изге бурычы, конституцион бурычы булып тора. Армия хезмәтенә хәзерләү өчен менә без инде мәктәптә ОБЖ дәресләре керә. ОБЖ дәресләре элек безнең ул начальная военная подготовка дип аталды. Атнага 2 дәрес керә иде, һәм хәзер менә 1 дәрес керә. Шуңа да карамастан без балаларның дәресләрдә генә түгел, дәрестән тыш чаралар уздырганда күбрәк практик яктан әзерләүгә зур игътибар бирәбез. Егетләрне ничек кенә булмасын, дәрес 1 дәресме, 2 дәресме безнең программа шул булып кала. Егетләрне ничек кирәк, алай без инде тырышабыз әзерләргә армия хезмәтенә. Безнең егетләребез армия сафларына теләп баралар һәм инде үзләрен бер кашына сынатмыйлар дип әйтәсем килә. Шулай ук хәрби училищеларга керүче егетләребез дә бар. Башка төрле хезмәт итеп үзләрен яхшы якта күрсәткән егетләребез безнең бик күп. Икшермә кадет мәктәп интернатында укучыларга ныклы белем һәм көчле патриотик тәрбия бирү иң мөһим бурычлар булып тора. Алар күп төрле хәрби спорт ярышларында катнашалар. Спортны бик яратам. 3нче елны Волгоград шәһәренә ярышка бардык. Анда призовой 5нче урын алдык. Былтыр Казанда ярыш булды, бөтен Россия буенча инде Казанда. Без шунда тоже ярыштык. Төрле җирдә ярышларга йөрим. Укуга алай комачау итмей, спорт укуга комачау итмей дип әйтә алам. Күптән түгел генә Казанга барып кайттык. Анда 1нче урын алдык 18 команда арасында. Аннан алдагы вперед юнармейцы дигән соревнованиягә бардык. Анда да 1нче урын алдык. Теге елларны дагы күп төрле соревнованияларга йөрдек һәм шулай ук призовой урыннарда булдык.
Төбәк авылыннан килгән Гөлнур Әскәрова һәм аның тормыш иптәше Илшат әфәнде 2 егет тәрбияләп үстергәннәр. Икесе дә Казан аграр университетын төгәлләп дипломлы белгеч булганнар. Әтиләре дә, олы уллары Ришат та Мәскәү асты өлкәсендә хәрби хезмәттә булганнар. Уллары Инсафның да шунда хезмәт итәчәге билгеле. 2 улым бар. Алысы армиягә барып кайтты инде. Менә кайтканда 27 октябрьдә 1 ел була. Менә икенчесе китә инде. Беренчесен аңлап бетермәдек бит нәрсә икән, бик шитене инде. Җибәрәсе килмәде, обижать итерләр дип куркасың бит инде, кыйнамасалар ярар дисәң. 1 ел булгач инде узып китте инде. Алдагы 1-2 айы шитен инде, аннары ияләнәсең инде. Хәзер бит инде көн сайын сөйләшеп торасың телефоннан, хәл белешеп торабыз инде. Әтиләрен 1 ел күп түгел инде хезмәт итеп кайтабыз, барыбыз да бездә хезмәт итеп кайттык. Әле бездә звон итеп бойтып сөйләшеп ятмадык ди. Хатлар гына язышадыр икти, килеп тә караучы булмады безнең янга, хәл белешү дә булмады диләр. Исән сау хезмәт итеп кайтырды инде әтисе дә. Барча киткән җегетләргә инде исәнлек, саулык телим. Исән сау әти-әниләренә дә сөенечле хәбәрләр генә килеп торсын инде. Исән сау хезмәт итеп кайтып, алдагы көннәрендә исән сау әйбәт эшләргә урнашып, исән сау эшләргә язсын инде. Гомерләре белән, тәүфиклары белән кайтсыннар. Егетләр өчен бу көнне төрле ярышлар үткәрелде. Алар озынлыкка сикерде, электрон тирда атты, автомат сүтеп җыды, идәннән этелде, канат тартты. Ярышларны әти-әниләр һәм район җитәкчеләре дә күзәтте. Кемдер югалып та калды, ә кем өчендер бу этапларның берсе дә авыр тоелмады. Команда белән чыгыш ясагач, егетләргә үзләрен генә түгел, иптәшләрен дә кайгыртырга туры килде. Хәрби чакырылышның үзенчәлекләренә килсәк, хәзер армия сафларына да югары белемле егетләр кирәк. Бүгенге көндә инде яшьләрнең күбрәк укып бетерә китәселәр кирәк. Чөнки бүген армиядә бит безнең вооружениедә яңартылып тора командаларын. Анда инде югары белемле, образование булган кешеләр кирәк. Шуңа күрә егетләребез безнең укып бетерәләр дә, диплом алагач армиягә бару ягын күбрәк сойлар. Олы Кибәшедән Рәдис Хусаинов укуын төгәлләп диплом алган. Хәзерге вакытта ул инде хәрби хезмәтен башлады. Сыйныфташлары Рәдиф һәм Инсаф белән бер көндә армиягә киттеләр һәм Домодедовода булырлар дип планлаштырыла. Теләгем булу кирәк, качып йөрмәскә, матур гына хезмәт ил сафында үзеңне күрсәтергә кирәк. Бурычың үтәргә. Марек класс киләдер. Абыйда марек булып кайткан кеше теге укыганда, ярышларда катнашканда гел марек булып катнашадыр. Моряк киемнәрен киеп килгән Икшермә улы егете Ришат Әхмәтханов өчен инде хәрби хезмәт артта калган. Ул диңгез флотының элемтә частендә хезмәт иткән. Хезмәт авырылмады, бу морской да хезмәт иттем МФта, морской флотта. Связь буенча күбрәк. Теге шул башка бөтен корабльләр нәрсәләр белән связьне поддерживать итеп тордык инде. Төрле вакытта да, любой вакытта авыр дип, авыр түгел. Берәйбердә куркырлык әйбер юк. Төрле сәйтә, кем, дөрес, кем каяларгадыр да инде. Аннары үзеннән генә тора. Телефоннар белән шул атнага бер тапкыр телефоннарны бирәләр иде. Безнең секретный часть булгач, башка частьләрдә бар ул. Телефоннар теге кайберләрендә үзләрендә дә йөри. Но безнең секретный булгач, андай юллар ярамады, шул атнага бер генә бирәләр инде, ял көннәрендә генә. Суббота бирергә могытлар или бер воскресенье көнне. Әйтә бит, нинди кунакта яхшы булса дагы, барыбер үзеңнең дип. Шуның шикелле аңлыйсың инде, теге бөтен әйберне өйрәтәйин барыбер. Мәктәптә кирәк барып кайтарга кирәк. Куркылык әйбер юк. Президентларга курыкмагыз, анда теге андай нәрсә юк. Теге сөйләгән булсалар да төрле әйберләр дип, барыбер хәзер алай итә торган. Үзеңнең кем икәнен күрсәтсәң, бөтен службаң ничек башланган шулай бетә инде, үзеңнән тора. Соңыннан ярышларга нәтиҗә ясалды. Аннары катнашучылар мәңгелек ут янына килделәр. Каһарман якташларыбыз һәйкәленә чәчәкләр салдылар. 30 октябрь илебездә сәяси репрессия корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтеләчәк. Советлар Союзында озак елларга сузылган репрессия нәтиҗәсендә миллионлаган кешегә кара тамга тагыла. Меңләгән гаепсезләр юк ителә. Тоталитар режим корбаннары арасында якташларыбыз да күп. Күбесе киткән җирдән кире әйләнеп кайтмый. Алар арасында Иске Икшермә авылында яшәүче Роза Тучкованың әтисе дә булган. Тулырак алдагы материалда. Роза Тучкованың әтисе Артемий Васильевны 1937 елның 7 декабрендә авыл советы бинасына чакырткан җирдән халык дошманы дип гаепләп алып китәләр. Бу 7 яшьлек кызның әтисен соңгы күрүе була. Гаиләсе авыл халкы ни өчен кулга алынуын да яхшы хәтерли. Артемий Васильевичның 13 яшьлек улы Ильяс 3 ай буе көтү көтә. Моның өчен халыктан җыелган акчаны авыл совет рәисе малайга тапшырасы урында үзендә калдыра. Ата кеше улына
хезмәт хакы бирүләрен таләп иткәч, ике арада килеп чыккан низакның ахыры кара тамга тагу белән тамамланган. Бик авырлык белән яшәдек. Бик авырлык белән. Менә балачактан 4-нчене бетергән уңайдан мен урманнан утын ташый башладым инде. Менә чана белән 5 чакрым ярым керәдерик. Әти начар кеше булмаган безнең. Бик кешелекле, әнә теге курыктылар инде, ул чагында халык дошманы бит инде. Әнине дә халык дошманы дип алып китеп, без 3 бала бөтенләй ялгыз яшәдек, ничек үлмәгәнебездер инде, белгән юк. Әни бик тырыш хатын булды. Әни аркасында гына исән калдык инде без. Аннары инде күпмәдән соң кайткандыр инде. Мин бик начар яшәдек, бик начар яшәдек. Роза Артемьевнаның әнисе Александра 3 бала белән ялгыз кала. Күп тә үтмәй үзен дә халык дошманы хатыны дип кулга алалар. Авыл совет рәисе өйдәге бар әйберне, хәтта киемнәрен конфискациялый. Әниләре әйләнеп кайтканчы 3 баланың ничек яшәгәнлеге беркемне кызыксындырмый. Әби ярдәм кулы сузучыларны да хәтерләмей. Еллар үтеп, сәяси репрессия курбаннары хакында китап басылып чыкканнан соң, 7 декабрьдә кулга алынган әтисенең 21 декабрьдә атып үтерелгәне хакында укып белә ул. Анда әтисенең җәсәде Архангельский зиратына күмелгән дигән мәгълүмат та бар. Әти дөрес кеше булган, бик туры кеше булган, менә шул кыйсытылганнарны яклаучы булган ул. Шулар яратмаганнар инде, туры әйткән туганны ярамаган дигән сүз бар бит. Ата белән ана бер-бер артлы кулга алынганнан соң өйдәге бар эш уртанчы кызлары Суфия апа җилкәсенә төшә. Бүгенге көндә кызы Розалия апа әнисе сөйләгәннәрне хәтерендә яңарта. Берсенең дә балачагы булмый. Абыйлары Ильяс сугышка алына, Суфия апа яшь кыз булуына да карамастан тракторга укып, колхозда тир түгә. Бабайны алып киткәннән соң әнием уртанчы кыз буларак өйдәге бөтен әбине дә алып киткәннәр бит әле. Өйдәге бөтен хатын-кыз эше аның җилкәсенә төшкән инде. Апа кичкенәрәк булган әле. Абый инде ир бала. Шулай итеп, әни бөтен ничек булдырылган ашарларына пешереп, идәннәрен юып, бөтен эшләрне эшләгән инде өйдә. Ашарга ул вакытта шул кычыткан пешергәннәр инде, алабутадан күмәчләр пешереп ашаганнар инде. Нәрсә бар, бөтен нинди үлән бар, бөтенсеннән азык пешереп ашый торган булганнар инде. Әнием шулай тырышып эшләгән, барыбер бала бит инде. Ул вакытта анарга 11 яшь кенә булган бит әле бабайны алып киткән вакытта. Шулай бөтенсен карап та бетермәгәндер инде. Апайым әнә сөйли инде, ул үзе кайсы вакытта мин чисти чәчләремне тарамаган булган, чисти битләгән булганмын дип инде. Әнинең бөтенсенә инде 11 яшьлек кызның колы да, башы да җитеп бетмәгәндер. Шулай итеп, әнием бик батыр йөрәкле хатын булып яшәде җир йөзендә. Бу әбине алып киткәннән соң шулай тормышына алып барганда инде әби озакламый кайткан инде, аның күпме ниткәнне хәзер хәтердә юк. Әллә 1 ел булган, әллә ярты ел утырып кайткан инде, балалар үзләре генә яшәгәннәр. Ул кайтканнан соң әзрәк кенә тормыш бераз генә җиңеләеп киткәндер инде. Әни бу мондагы барыбер аларны инде колхозга эшкә җиткәннәр инде ул вакыттан ук. Һаман да шул кырларда эшләтеп, башаклар җыйдырып, үләннәр җыйдырып, шулай итеп эшләткәннәр инде. Бер караңгыдан бер караңга хәтле эшлидерик дип әйтәдер әни. Шуннан ул мин хәзер чыпчынлап ничек иттереп башланганда әйтә алмыйм. Ул киткән укырга тракторист булырга. Ул заманда шундый бер булып алган бит, җыен хатын-кызларны җыеп тракторга сугыш башлангач инде бу сугыш вакытында. Куркыныч чырлар тамамланса да, халык дошманы баласы, халык дошманы оныгы сыман сүзләр бу гаилә вәкилләрен озак еллар эзәрлекләй. Һәр вакыт искә төшереп торучы явыз телле кешеләр дә табылып тора. Кичкенә вакытта әбиләргә ярыбрак йөрисең бит инде. Әбием ничек дип әйтим, Пасха бәйрәменә карчыклар җыелышып, дин укый торган, молитва укый торган бер җиргә җыелганнар. Мине дә әбием ник алып баргандыр инде. Мин аны белмим дә, мин аны аңламыйм да. Өйдә кеше булмагандыр инде. Белмим.
хәзер белмим дә мин аны бик ерак кына хәтерлим, что ул вакытта шундый төнлә белән укыйлар иде инде аны, иртә беләнгә хәтле шул молитваларны укыган вакытта мин почмакта йоклап та утырдым инде. Шул 1-нче класста укыйдым ул вакытта. И шунда булган бер әбиең мәктәпкә барып әйткән, вот менә шул халык дошманының ночкасы шунда килеп дин ниләре белән карчыклары белән утырды диеп. Дингә каршы бит инде ул Ул вакытта шундый заман иде бит инде. И мине 1-нче класс баласын бөтен мәктәп линейка каршысына чыгарып бик каты сүктеләр. Ошо Иске Икшерме урта мәктәбендә укыдым инде. Һәм менә шул 80нче елларда булды бу. Менә шушы репрессия вакыйгалары турында ул вакытта инде шактый волна күтәрелде. Передачалар булды инде, язмалар, гәзитләргә чыга башлады. Һәм менә шул шаукым белән безнең тарих укытучысы миңа әйтте инде, менә сезнең семьяда шулай репрессия корбаннары булганнар икән, һәм әбиегез килеп сөйли алмас микән менә безнең балаларга шул вакыйгалар турында дип инде. Һәм мин кайтып инде әбигә шул сорауны әйткәчтен инде әби уйга калды башта. Аннан соң инде юк диде кызым диде. Заманаларны белеп булмый әле диде. Бармыйм мин сөйли алмыйм диде. Менә куркушу хәтле сингән булган. Шуның кадәр сингән булган ул репрессия заманында инде. Ул менә шулай итеп бармады, сөйләмәде, шулай калды ул. Но безгә инде үзебезгә менә бу ул вакытларны, ул тормышларны сөйлиләр инде, әби сөйлидер. Үземнең әби сөйлидер. Шуңа күрә инде без ул алар менә безнең илдә ниндидер шундый ни бар бит, кайсы бер кешеләрдә Сталинны ярату. Имеш Сталин менә сугышта җиңеп чыккан дип. Безнең өйдә андый нәрсә булмады инде. Сталинны яратмыйлар, күрә алмыйлар. Әбинең үткән еллары куркыныч төш сыман булса да, бүгенгесе бәхетле. Розалия апа, аның кызы гүзәл тәрбиясендә кадер-хөрмәттә яши ул. Шигырьдәгечә, бирде дөнья кирәкне, еламаска өйрәтте дигәндәй, бу авырлыклардан ул ныгып кала һәм гомер буе зирәк акыл белән тормыш дилбегәсен ычкындырмый яши. Чишмә табигать күрке, элек-электән сусыз җиргә берәү дә килеп төпләнмәгән торак урыннарны, шәһәрләрне, авылларны, елга, күл, чишмә буйларына төзегәннәр. Чөнки су яшәү чыганагы, сусыз тормыш юк. Бу хәзердә шулай. Соңгы елларда чишмәләргә карата булган игътибар аеруча артты. Яңалары төзелә, ташланды хәлдә булганнары реконструкцияләнә. Шушы көннәрдә генә Татар Икшермәсе авылындагы Якуб бабай чишмәсе дә яңа сулыш белән яши башлады. Тулырак алдагы сюжетта. Якуб бабай чишмәсенең ачылышын икшермәлеләр нык дулкынлану, зур әзерлек белән каршы ала. Авыл халкы җыелган арада берничә самавырда чәй кайный, казанда тәмле бутка пешә. Чишмә танымаслык булып үзгәртелгән. Өр-яңа сукмак, беседкалар, утыргычлар төзелгән. Ә иң мөһиме, чишмә үзе бу яңарыштан соң тагын да сафланып киткән сыман тоела. Бүген аның челтерәгән тавышы да үзгә бер ям белән ишетелә. Чишмәне моторлап, рәтләп җибәрергә Сиңа рөхсәтең кирәк иде дип сорап килде. Мондый изге эшкә инде рөхсәт сорау артык дип уйлыйм. Аларга үзебезнең авыл җирлегеннән, шушы Татар Икшермәсе халкы исеменнән дә, үзем исеменнән шәхсән зур рәхмәтемне белдерәм. Аларга алга таба да эшләрендә зур уңышлар, гаиләләренә, балаларына, үзләренә зур сәламәтлек. Аларга иң изге теләкләрем. Чишмәнең тарихы еракларга барып тоташа. Татар Икшермәсе авылы тау өстендә бер кабер бар. Якуб исемле шушы авыл кешесе заманында 25 еллык патша хезмәтенә алына. Андагы батырлыклары өчен медаль белән кайткан егетне медаленә тәре төшерелгән булу сәбәпле авыл халкы диненә хыянәт итүдә гаепле. Моңа түзә алмаган Якуб күршедәге рус авылы Әбдегә барып урнаша. Авылына килеп китеп йөри. Бер килүендә язгы ташу чорында Икшермәдә вафат була, ләкин җәсәден татар зиратында җирләргә рөхсәт бирмиләр. Ике якны тоташтыручы күпер өзелгәнлектән Әбде ягына да алып чыга алмыйлар. Әбде авылы руханилары ташу беткәч үзебезгә алып кайтырбыз, тау өстенә куеп торыгыз дип киңәш итә. Шулай итеп Якуб бабайның җәсәде Татар Икшермәсе авылы тау башында җирләнеп кала. Язгы ташу төгәлләнгәч, каберлек турысында
тау астында шишмә бәреп чыга. Тарихы белән якыннан танышканнан соң бу урынга карата безнең гаиләдә ныклы кызыксыну барлыкка килде. Ирем Рушан белән шишмәне яңартырга кирәк дип фикерләдек, ди Светлана Хәсәншина. Килен булып килгәч тә, әни кайнана кеше инде бик күп сөйлидер миңа шушы эштә яшәгән вакытта, шушы изге Якуб бабай шишмәсенә йөреп, күзләрен дәвалау турында, опасы белән бәләки вакытта йөрүе турында, һәм авыл халкының да кайбер авырулардан, буын авыртуларыннан менә шушы шишмәгә йөреп шифа алдым. Бер изге шишмә бар шунда дип гел сөйләде инде ул аны. Гел әйтәдер, аның күңелендә бу шишмәгә бер үй ясап кую теләге килгән булган. Һәм шул уйны менә соңгы вакытта без уйладык та, хайран еллар узгач инде әйдә өйдә киңәштек шулай. Ирем белән әйдә әнидән дә күңелендә шушы уй яши бит. Авыл халкына да күңелле булыр. Бер шушы эшкә тотыныйк әле дип уйладык. Шул фикер белән авыл советына бардык. Ул безгә рөхсәт бирде. Узган ел 2016 елның май аенда була инде бу. Менә әкренләп планын уйладык, кайда нәрсә була икәнен. Иң беренче шушы Якуб бабай шишмәсенә үй ясап куйдык. Аның кырыенда икенче шишмә бар иде. Берничә метрдан соң. Ансы якты шишмә дип атала. Ансына үпкәләп калмасын дип, ансына дагын ясадык, куйдык, рәшәткәләп алдык, матур самавырлар утырттык. Үзебезнең күңелгә ошап китте. Күбрәк матур эшләгән сайын, тагын да матуррак итәсе килә. Менә бер ел үткәч, икенче җәй җитте. Хәзер инде монда кемнәрдер килеп, шишмә янында дугалар укый икәнен белдек. Суга күп йөри башладылар. Менә шулар белән сөйләшә торгач, монда кешегә утырырга, укырга, утырып алыйм, ял итеп алыйм дигән кешегә уңайлы булсын дип, беседка ясап кую уе килде. Беседка ясагач, бер-ике декоратив элемент, матур әйберләр ясап куясы килеп китте. Менә шулай һәр эш берсе икенчесен тарта-тарта, шундый кичкенә генә, нәни генә бер комплекс барлыкка килде. Аннар инде кемдер машина белән төшә, бөтен бит авыл халкы, өлкән кешеләр машина белән төшә алмый. Минем уйга килде инде, мен әйтәм, яңгырлар яуган вакытта монда төшеп йөрер өчен бер басма кирәк, сукмак кирәк таудан. Ничек тә сукмак ясарга дип уйладык. Менә Алланың рәхмәте белән бик матур сукмак баскыч ясалды. Ул баскычтан төшеп йөреп була, менеп була, су күтәреп. Менә шулай итеп эшләдек инде. Аннары бу шишмәнең шушы Якуб бабайның турында кыйсса шушы Якуб бабай турында кыйссаны өйрәндем мин. Шушыны җыеп яздык. Ул бер хикәя, тетрәндергеч хикәя. Чынлап та менә бу кешене рухына дуга булып ирешсен. Ул риваят күңелләрне тетрәндерә торган. Күзенә ак төшкән, чүп кергәннәрдә буыннары сызлаучылар, борын тамак авыртучылар да шишмә суыннан сихәт ала. Ә киләчәктә исә монда килүчеләр саны тагын да артыр. Шишмәне ачу тантанасында авылның имам хатибы Илдус хәзрәт хәйр фатихасын биреп Коръән аятларын яңгыратты. Концерт номерлары, җыр һәм биюләр дә җылы кабул ителде. Сәнгәр шиләп, батыр буласы белән тустагына, яр дип сөйеп була сүзендә торсагына, яр дип сөйеп була сүзендә торсагына. Бу Якуб бабай шишмәсе безнең инде 1886 елларда ачылган дигән сүзләр йөри. Әле бу шишмәгә килеп кеше сулар алып, булай итеп йөргәне юк иде. Үтеп барышлыгына инде көтүчеләр генә сулар алып китә иде. Менә инде безнең хәзер бу шишмәгә быелның җәендә җәй буе халык шушы шишмәгә килеп су алып йөрде. Бу шишмәне төзекләндергән Хәсәншин, Рушан, Светлана, аларның кызлары, малайларына авыл халкы исеменнән зур рәхмәтемне җиткерәм. Бу изге эшләре өчен аларга алдагы көннәрендә ныклы сәламәтлек, бала хәсрәте күрмичә, матур тормышта тигезлектә яшәүләрен телибез. Бу шишмә алдагы көннәрдә дә безнең авыл халкына тәмле сулары белән туендырып торыр дип уйлыйбыз. Һәм дә алдагы көннәрдә дә аларның Рушанның, Светланың эшләре алга барсын, һәм бу шишмәне тагын да төзекләндерү өстендә аларга зур уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт аларга.
Сый-нигъмәттән сыгылып торган чәй табыны артында авыл халкы шишмә белән бәйле хатирәләрне яңартты. Көянтә белән су ташу назалы һәм башка уеннарда бик теләп катнашты. Шишмә турында шигырьләр дә сөйләнде. Якуб бабай шишмәсе янында гына тагын бер шишмә ага. Анысын Якты шишмә дип йөртәләр. Хәсән Шыннар бу шишмәне дә матурлаган. Судан башка тереклек юк, ул безгә һава кебек кирәк. Бу хакта онытырга хакыбыз юк. Узган атнада Шәмәрдән бистәсендә Саба районы волейбол федерациясе рәисе кубогына ярышлар узды. Ярышларда Шәмәрдәннән 3, Сабадан 2 команда Симет, Мишән, Тимыршак, Курсабаш, Лесхоз авыл җирлекләре командалары көч сынашты. Ачылышына Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та килгән иде. Җитәкчеләрнең барысы да спортчылар алдында сүз алып сөйләде. Мондый турнирның безнең үткәне юк әле. Безнең оешма предприятиеләр арасында волейбол турниры бик узак һәм күп масса күләм үтәе. Менә бу ярышларда инде бүгенге ярышларда 10 команда катнаша барысы. Монда инде в основном команда авыл җирлекләреннән катнашалар. Монда инде безнең студентларыбыз да уйныйлар. Эшче спортчылар да уйныйлар. Барлык категория спортчыларны, волейболистларны бу турнирда уйнатырга мөмкинлек бар дип әйтәсе килә инде. Мондый ярыш волейбол сөючеләрнең үзләренә дә яңа сезонга кирип китәр өчен бер этәргеч биреп тора. Беренче тапкыр оештырылуына карамастан спортчылар тарафыннан җылы кабул ителгән. Саба районы волейбол федерациясе рәисе Фәнис Валиев безнең чакыруны кабул итеп килгән командаларга, оештыручыларга зур рәхмәт. Һәркемнең фикере безнең өчен мөһим. Тәкъдимнәр булса, алдагы уеннарда алар исәпкә алыначак ди. Беренчедән бик зур рәхмәт. Менә безнең чакыруга шундый игътибар белән карап, бу көндә 8 авыл җирлегеннән командалар килде. Барысы бергә катнашучылар 10 команда. Бу инде безнең өчен бик матур күренеш дип әйтергә мин беренче тапкыр оештыруга карамастан. Инде уйлыйм, бу көндә моның төп максаты күбрәк төрле яшьтәге кешеләрне спортка тарту йөзеннән. Һәм инде аның икенче ягы да бар. Бу очрашулар үзенчәлекле, һәрбер очрашкан саен алар инде бер-берсе белән матур иттереп киңәшләрен бирәләр, тиешле сүзләрен, фикерләрен җиткерәләр. Инде беренче тапкыр үткәргәч, бәлки инде аның әзрәк җитмәгән яклары да булыр. Әмма ләкин мин уйлыйм инде бүгенге турнирдан соң без шулай ук катнашучыларның да, оештыручыларның да фикерләрен яңадан да ишетеп, киләсе турнирларыбызда инде уйлыйм традицион рәвештә әверелеп китәр дип киләчәктә бу турнирлар тагын да матуррак итеп оештырырбыз дип уйлыйм. Шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Менә бу турнирлар инде республикада 4 ел рәттән бара. Безнең президент федерация волейболы Мөхәммәтшин Фарид Хайруллович сөенечле күренеш шунысы, безнең район командасын райондан якланган команда 4 ел рәттән беренче урын алып килә. Уен нәтиҗәләренә килгәндә 3нче урынны Шәмәрдән 3 җыелма командасы яулады, 2нче урында Курсабаш авылы командасы, ә кубокка Шәмәрдән 1 командасы лаек булды. Хөрмәтле телевизор караучылар, атна информацион программасы шуның белән тамам. Саба дулкыннары телевидениесе да бүгенге көнгә булган тапшыруларын тамамлый. Игез һәрвакыт ямьле, ризыклы булсын. Саулык, бәхетле тормыш, кичләрегезнең күңелле үтүен телибез.